Сәлам дуслар, мин сезне бүген шын янгын сөндірушілер белән таныштырам. Әйдәгез. Илгиз абый, янгын сөндіруші нинди булырга тиеш? Солтан, янгын сөндіруші ол кыю йөрәкле кеше булырга тиеш. Янгын сөндіруші ол яратлар профессиясы ол, һөнәре. Янгын сөндірушілердің махсус киім бар, аның турында сөйләү китегез әле. Солтан, янгын сөндірушілердің махсус киімі бар, ол янгын сөндірушіні уттан һәм югары температурадан саклый. Миңа ярым гына киерде. Ярый кием. Янгын сөндірушілердің киемнәре махсус туқымадан тегелә. Ул утта янмый. Күз алдыгызга китерегез. 200-300 градусга температурага чыдый. Башларына каска кияләр. Әлеге киемне 21 секундта киеп өлгәргә кирәк. Инде шын янгын сөндерүче булдым. Ут белән көрәшүче үзе белән әллә ничә төрле корал йөртә. Балта, балк, карабин. Буларның барысы да билбауга беркетелә. Янгын сөндерүче киеме бик авыр, аны күтәреп тә йөри булмый. Аркага 16 килограммга махсус аппарат киелә. Сугыш аппараты. Анда һава тутырылган була. Янгын сөндерүче ут эшенә кереп кешеләрне коткарганда битенә маска киеп, шул һаваны сугый. Алай гына да түгел, зыян күрүчегә дә битлек кидертеп ярдәм итә. Янгын сөндерүченең киеме бөтен корал аппаратлары белән 20 килограмм авырлыкка кадәр җитә. Буларны күтәреп йөрү өчен никадәр көч кирәк. Солтан, янгын сөндірушінің аппаратында һава бітсе, ол сигнал бере, сызгыра башлай. Янгын сөндіру машинасында озын шланг, сулы цистерна, баскычлар, пышкы, домкрат, кашы, су тоташтыру өчен колонка һәм тагын бик күп җайланмалар бар. Алар барысы да бик кирәкле. Сезнең машинада су бармы? Солтан, машина һәр вакыт су белән тулы. Сусыз чыгарга жарамый. Аның күләме 3 тонна 200 машинаның сыя. Без 2 машина белән чыгып китәбез. Машинадагы су бер стол белән эшләсәк 8 минут вакытында шый ала. Янгын сөндерүче куркусыз, җитез, түзем, батыр йөрәкле, төгәл, игътибарлы булырга тиеш. Әле алай гына да түгел, көчле дә булу кирәк. Алар көн сайын физик күнегүләр ясыйлар. Янгын сөндерүчеләр янында миңа бик ошады. Авыр һәм җаваплы һөнәр. Сезгә ничек дуслар? Видеога лайклар куегыз, комментарийларда үз фикерләрегезне языгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.